Хәйерле иртә, Россия телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Волонтерлар штабы ярдәм итәргә теләүчеләрне җыя. Үй шартларында коронавирустан дәваланучыларга ярдәм кирәк. Лайыклылар бүләк алды. Яшь язучыларның Шәриф Камал исемендәге әдәби премия җиңүчеләре билгеле. Илне сакларга әзерлиләр. Республикада ДОСАФ оешмасының 94 еллыгына багышлап оборонамас эшләр айлыгы башланды. Татарстанда кышкы махсус олимпиада үткәрү өчен бөтен кирәкле ресурслар бар. Бу хакта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов олимпиадага әзерлек һәм аны уздыру буенча оештыру комитеты утырышында хәбәр итте. Олимпиада Казанда 2022 елның 22-28 гыйнварында узарга тиеш. Утырышта шулай ук Россия спорт министры Олег Матыцин да катнашты. Ул Татарстанның төрле спорт чараларын уздыру буенча бай тәҗрибәсе булуын билгеләп үтте. Кунакчыллык һәм халыкара стандартлар ягыннан да ярышларны нәтиҗәле оештырачагына ышаныч белдерде. Республикабызда ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына әзерлек башланды. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов республика мөфтие Камил Сәмигуллин белән Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга әзерлек турында фикер алышты. Тантаналы чаралар 2022 елда билгеләп үтелә. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов Болгар Ислам академиясе ректоры вазифаларын башкаручы Айнур Тимирханов белән Болгар Ислам академиясенең үсеш перспективалары турында сөйләште. Дини югары уку йортының фәнни белем бирү, рухи агарту эшчәнлеген камилләштерү мәсьәләләре каралды. Волонтерлар штабы ярдәм итәргә теләүчеләрне җыя. Үй шартларында коронавирустан дәваланучыларга ярдәм кирәк. Волонтерлар даруларны авырулар белән элемтәгә кермичә генә адреслар буенча тараталар. Хәзер Казанда волонтерларның 11 штабы, аларда 300 волонтер эшли. Даруларга заявкалар бирүчеләр саны артып тора. Волонтерларның эш көне биредә штаттан башлана. Бу төргәкләрдәге даруларны өйдә коронавирустан дәваланучыларга китерәләр. Барысы да оператив эшли. Кол үзәктә пациентлардан гаризалар кабул итәләр. Приходит врач, пишет рецепт на лекарство, потом это все передается в аптеку. Башта поликлиникага гариза алына, табиб килеп рецепт язгач, даруханәдән безгә шалтыраталар. Штаб җитәкчесе даруханәдән дарулар ала, без аларны адрес буенча таратабыз. Безнең машина бар, волонтерларны озатып йөрибез. Тиз эшләргә кирәк. Гариза кабул иткәч, даруларны илтеп бирү вакыты 36 сәгатьтән дә артмаска тиеш. Юлга чыгу алдыннан инструктаж үтәләр, температура үлчәнә, саклык чаралары өләшенә. Бер сменада гадәттә волонтер 5-6 фатирына йөреп чыга. Чыгу графигын һәр волонтер үзе сайлый. Штаб волонтерлары буш вакытларында эшли. Юлия, магистратура студенты, укудан соң үзе теләп ярдәмгә ашыга. Понимаю, что сейчас необходима помощь не безразличных, то есть Кешеләргә ярдәм итә алуыма шат, мохтаҗлар бар, даруларны тиз арада китереп бирергә тырышам. Штабның координаторы даруларны илтеп бирү адресларын волонтерның яшәү микрорайонында сайлап ала. Даруларны авырулар белән элемтәгә кермичә тапшыралар. Волонтер төргәкне ишек янында калдыра, шалтырата һәм дистанция саклый. Авыру даруны алганда фотосурәткә төшерә. Пациентның даруларны кабул иткән раслау өчен. Барысы да электрон архивка китә. Хәзер Казанда 11 штаб, 300 волонтер, ярдәм көн сайын кирәк. Штабта яңа волонтерларның килүен көтәләр. Һәр граждан волонтер була ала. Төп таләп 18 яшькә җитү. Волонтер булу өчен Балалар һәм яшьләр эшләре комитетының теләсә кайсы социаль шелтәләрне язарга яки телефоннан шалтыратырга кирәк. Барлык волонтерлар үз теләкләре буенча ковидтан түләүсез вакцина ясата ала. Фанис Мөхәммәтов, Полина Лисина, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Республикада ДОСАФ оешмасының 94 еллыгына багышлап оборонамас эшләр айлыгы башланды. Оешма хакимият органнары, хәрби комиссариатлар, ветераннар, яшьләр, патриотик оешмалар белән бергәләп күп төрле чаралар оештыралар. Батырлык дәресләре, ветераннар белән очрашулар, спортның авиация, техник һәм хәрби гамәли төрләре буенча ярышлар уза. Хәрби дон музейларына экскурсияләр оештырыла.
Кадетлар булачак десантчылар оборонаның иң яхшы алымнарын күрсәттеләр. Алда ярышлар һәм спорт казанышлары айы. Барысы да армиягә, авиациягә, флотка теләктәшлек итү буенча ирекле җәмгыятьнең 94 еллыгына багышлана. На самом деле, Союз десантников придает очень много плюсов. Десантчылар берлеге безгә күп булыша. Без бит әле яшүсмерләр генә, 18 яшыбызда тутырмаганнар. Шул вакытта спортта зур уңышларга ирешәбез инде. Бөек Ватан сугышы вакытында Татарстанның оборона җәмгыяте фронтка 300 меңнән артык белгечне җибәргән. Бүген дә яшь армиячеләр сафына керү мактаулы. Анда сафта тору, кыю һөнәрләрне үзләштерүдә башлангыч бирә. Бу юлы 20дән артык яшүсмер яшь армиячеләр антына турылык белдерде. Махсус значоклар алды. В принципе, занимаюсь... Мин бүген бик дулкынландым. Спорт белән даими шөгыльләнәм. Бүген яшь армиячеләр сафына кабул иттеләр. Бик ошады, теләп кердем. Алар ай дәвамында батырлык дәресләре, хәрби гамәли һәм авиация спорт төрләре буенча ярышларда катнаша. Булачак десантчылар 800 метр биеклектән парашют белән беренче тапкыр сикергәннәр инде. 14 яшькә җиткән, тиешле гәүдә авырлыклары булган яшүсмерләр парашюттан сикерә ала инде. Чтобы они на улице, там, значит, где-то... Яшүсмерләр урамда буш вакытларын үткәрмәсеннәр, файдалы эш белән шөгыльләнсеннәр, ватанны саклаучылар булырга әзерләнсеннәр. Быел Татарстанда оборона масса күләм һәм спорт айлыгы туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлана. Айлыкның ватанны саклаучылар көнендә тәмамлануы да символик мәгънәгә ия. Бу көндә республикада хәтер маршы узарга тиеш. Фарис Мөхәммәтов, Зарина Сәйфетдинова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Күңеленә күрә Аллаһы Тәгалә гомерен дә биргән. Саба районы Өйет авылында яшәүче Хәкимә Бизакирова 104 яшын тутырды. Аны тәбрикләргә район башкарма комитетыннан Шыңар авыл җирлегеннән кунаклар килде. Хәкимә әбине гомер бәйрәме белән котлап, хакимият башлыгы Рәис Миңнихановның кыйммәтле бүләген һәм башка күчтәнешләр бирделәр. Сабадан Әлфия Мөбәрәкова язмасы шушы хакта. Кейесі түшіртәмеме қозмайы салып, әнлары бұтқа пішіріп ашатам. Әнә шулай, яшь баланы баққандай тәрбияли Зөлхәбир апа әнисен. Әнидән дә кадерле кем бар бу дөньяда. Хәкимә әби 1917 елда Кибәхуҗа авылында туа. Буй җиткән кыз Өйет авылы егете Шәмсе Мөхәммәткә кияүгә чыгып 10 бала таба. Малайларның гомере кыска була. 6 кызы белән горурланып яши әбекәй. Әнинең туган көненә килдек. Әнигә тагы да сәламәтлек телибез әле. Биргән гомерне яшәргә язсын инде Ходай биргән гомерне. Мин әни хәтерлим менә кунаклар кайтадыр бик күп. Мигә кичкенә вакытта. Кышка кергән саен базга йөгереп төшәдер ие. Сөт, смета менә шунысын хәтерлим. Ничек түзгән ул аяклар бөтен нәрсәне үзе әзерләп үзе йөгерәдер ие. Хәкимә әбинең тормыш юлы калын китап итеп язарлык. Илдәге барлык авырлыкларны үз җилкәсе аша үткәргән ул. Колхозлашу ишере, ватан сугышы, сугыштан соң илне торгызу, динсез еллар аның башыннан үткән. Хәкимә әби гомер буе баш күтәрми эшли. Тормышын кили, туганнарын ярата. Әнә шуңа күрә дә аның үзен дә зурлап яшиләр. Ул килсәң дә, китсәң дә, рәхмәттән башка, саулыктан башка, сәламәттән башка бүтән бер нәрсәдә аның иң яхшы сыйфатлары алар барсы да шундый. Бик рәхәт әниле булу, әле әни дип кайтабыз, менә ул исән дип аның янына кайтабыз әле без. 17 ел гомерен ул дөм сукыр килеш утыра. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңниханов Хәкимә әбине 100 яшы белән тәбрикләргә баргач, Хәкимә әби, сиңа нәрсә кирәк дип сорый. Күзләрем күрми шул улым. Бу якты дөньяны бер күрәсе иде ди Хәкимә әби аңа. Рәис Нургалиевичның тәвәккәллеге белән 100 яшьлек әбинең күзләренә операция ясыйлар. Һәм ул уңышлы үтә. Менә шундый мөгъҗиза. Әби күрә башлый. Район башлыгы ел сайын әбигә үзе сораган әйберләрне бүләк итеп тора. Быелгы бүләк газ плитәсе. Зак яшәүнең сире нәрсә икән? Барыбыз да моңа җавап эзләй. Ә сорауга җавапны әбинең тормыш юлы үзе әйтеп бирә. Кешеләрне ярату, хезмәтне сөю, гайбәт сөйләмәү, изгелекләр кылу, Аллаһы Тәгаләне зурлау, динне данлап яшәү. Яшь язучыларның Шәриф Камал исемендәге әдәби премиясенә йомгак ясалды. Тулырак Фәннур Хәсәнов язмасында. Сез бик бәхетле кешеләр.
Әлеге премия Шәриф Камалның әдәби мирасын популярлаштыру, прозаның кеше жанрында хикәя, новелла, кечкенә повесть иҗат итүче талантлы яшь авторларны барлау, әлеге жанрны үстерү, яшь авторларның әдәби эшчәнлеген бәяләү, киң җәмәгатьчелек игътибарын тере әдәби процессның феноменына җәлеп итү, шулай ук татар әдәбиятын башка телләргә тәрҗемә итү һәм таныту, тәрҗемәчеләр тәрбияләүне дә тормышка ашыруны максат итеп куелды. Мондай исемдәге премия булдыру, мин аны безнең бүгенге татар әдәбиятын, бигрәк тә яшьләр килгән вакытта үзгәртү омтылышы белән бәйлим. Гыйнвар дәвамында Татар китабы йортының интернет платформаларында остазлар мәктәбе эшләде. Премиягә дәгъва кылган яшьләргә проза һәм тәрҗемә буенча ачык дәресләр, мастер-класслар уздырылды. Без нәкъ менә Шәриф Камал премиясына нигезләмәне эшләгән вакытта ук инде шушы аның яшәгән чорына, аның калдырган мирасына, аның заманында булган менә шушы иҗади атмосферага яшьләрне җәлеп итү максатында куйган идек. Һәм менә бу эш барышы шуны күрсәтте, чынлап та бүгенге көндә иҗат итә торган яшьләрне аларның иҗади мөхитеннән менә шушы киңрәк мөхиткә, иҗатчылар мөхитенә, язучылар мөхитенә һәм үзебезнең иҗтимагый милли мөхиткә җәлеп итү өчен менә шушылай чакырырга, дәшергә һәм ниндидер шундый чаралар булдырырга кирәк икән. Җомга елы, яхты булсын тормышлар. Җомга елларында диләр кабат кайта бәхетләр. Вот шундый теләк белән мин калам. Конкурс нәтиҗәләре буенча җиңүчеләргә премиялар тантаналы рәвештә Татар әдәбияты тарихы музее һәм Шәриф Камал мемориал фатирында Татар китабы йорты тапшырылды. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда дуңгызлар арасында Африка чумасы таралу сәбәпле терлекләрне читләштерәләр. Министрлар кабинетының тиешле карарын республика премьер-министры Алексей Песошин имзалады. Зәй һәм Түбән Кама районнары территориясенең бер өлешеннән терлекләр чыгарылмаячак. Узган ел ахырында президент Рөстәм Миңнеханов указы белән анда карантин игълан ителгән иде. Сүз Зәй районындагы регион һәм Карамалка ау хуҗалыгы ширкәтләре куллана торган җирләр турында бара. Яңа карар Зәй районының Кабанбастырык, Перцовка, Яңа Пальчикова, Дүрт Мунча, Биш Субашы, Түбән Биш, Югары Шәпке һәм Нератовка авылларында. Карамалка бистәсенә, шулай ук Түбән Кама районының Югары Уртама авылына да кагыла. Малларның иминлеген тәэмин итү, котыру авыруыннан башка вируслы чирләрдән саклануның актуаль проблемалары Министрлар кабинетының ветеринария идарәсе һәм Россельхознадзорның Татарстандагы бүлеге берләштерелгән коллегия утырышында да тикшерелде. Дәүләт ветеринария күзәтчелегенең бүлек җитәкчесе Идрис Гатин Татарстан радиосының иртәнге манзара туры эфир тапшыруында шуларга тукталды. Без дә аңа кайбер мөһим сораулар белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Идрис Мөдәрисович. Коллегия утырышында куелган бурычларга тукталып үтсәгез иде. Март айларында, апрель айларында битендә бөтен авыл җирлегендә торганнар, шәһәр янында торган кешеләр, һәрберсе дә үз йортлары белән торганнар кышкырт алалар. Шуңа күрә каян алу, нинди документлар белән, аны алган гына түгел, азык, нинди азык белән һәр вакытта исләреннән чыгармасыннар иде. Һәм бигрәк тә безнең бу моның причинасы дип сөйләгәндә кыш гриппының каян килде? Бу кыргый миграция вакытында җылы яктан кайткан кышлар тарата күпчелек. Аннары ашату, кан такып булырга тиеш түгел. Әгәр инде каз, үрдәк бер кашанда бергә тоту тиешле түгел. Бу бигрәк тә аерым тоту мәҗбүри. Африка чумасына бу безнең кыргый кабаннар арасында булды. Кыргый кабаннар. Алар бит инде безнең беренче генә бездә Татарстанда, конечно, безнең менә 2007 елдан бирле башланды инде ул безнең Россия тарафында, Россиянең өлкәләрендә, күп өлкәләрдә булды. Бездә ул беренче мәртәбә 20 елда кыргый кабаннар арасында. 2016 елда Нурлат муниципаль районында булган, Савсынка дигән авылда, бу личный подсобное хозяйство дибез инде, Максимова. Анда без 498 баш дуңгызны яндырырга туры килде. Анда да без белмәдек, каян килеп чыкты. Документсыз
бер качанда дуңгыз баласы да алмаска, кышкыртты алырга тыйыла. Сыерларда лейкоз ауруын бетерүү өчен нинди чаралар көрелә? Аны безнең яз кис 2 мәртәбә инде план буенча тикшерү үткәрелә. Безнең менә 2020 елда 167 хуҗалык теркәлде, кайда безнең ограничение дип инде. Алар үткәреләр квартал сайын, 3 ай сайын. Моның иң беренче сәбәбе нәрсә? Лейкоз кеше авыру кешегә йөрми диләр инде. Пока ул әдәбиятта, тарихта күзәтелмәй. Шуңа карамастан һәрбер менә бигрәк тә сөт үй яннарында саталар бит инде. Менә безнең ярмаркалар була, яз вакытта да оештырылыр дип уйлыйбыз инде. Мартта башлана, көз көнне сентябрьдә башлана. Авыл хуҗалыгы бөтен нинди ниләре бар, продукцияләрендә. Шунда шул вакытта сөтне бу инде кайнатылмаган сөт алган вакытта беренче чиратта һәрбер кеше нинди хуҗалыктан, нинди районнан килүенә карамастан кайнатып эчәргә кирәк. Чөнки вирус лейкозы, сыерларның лейкоз авыруы ул сөт белән тарала. Иң беренче һәрбер хуҗалык тирәсе тутылган булырга тиеш ферма. Анда эт, мәче кирү катгы тыела. Аннары санитарный пропускник. Һәрбер эшли торган кеше, уланда электрикмы, слесарьмы, механизатормы, караучымы дип әйтгәндә, белгечләр, сыер ашатучы, сыер саучымы, оператормы, алар һәрберсе шушында санитарный пропускникта кергән вакытта үз киемнәрен калдырып, специальный душевой аркылы дип инде үтеп эш киемнәрен киергә тиеш. Аннан инде ветеринар таләпләренә килгәндә безнең кан алу, кан белән таралырга мөмкин. Һәрберсендә хәзер соңгы вакытта инде разовый дип инде инәләр куллану. Аннан операциялар ясаган вакытта сыер бозаулыгы шүп белән таралырга мөмкин. Аннан соң селәгәй белән тарала, сидек белән һәм башка аның күбенде юллары. Менә шуңа күрә дезинфекция әйбәт итеп, тиешенчә, кирәгенчә үткәрелергә тиеш. Бу инде һәрбер ветеринар белгечләр белә, мал табиблары бу таләпләр үтәлә дип әйтәбез. Менә иртә әгәр лейкозны белергә тиешлебез 10 көннән башлап, яңа туган бозауларны 10 көннән башлап ПЦР тикшерү үткәрергә тиеш. Менә республика ветеринар лабораториясендә үткәрергә була. Була инде безнең татарский межрегиональный дивизион төбәгара ветеринария лабораториясендә үткәрергә була. Йырткыч җәнлекләрдә, йорт хайваннарында була торган кытыру авыруларыннан нинди саклык чараларын күрергә киңәш итәсез? Кытыру авыру таралмасын өчен бигрәк тә беренче менә бу безнең авыл җирләрендә, шәһәрләрдә дә этләр мәчеләр, хуҗалары булмаган этләр мәчеләр белән көрәшү юлы дип сөйлим. Аннары аучыларга да бу инде минем мөрәҗәгатем шул чыгышымнан файдаланып, аучыларга да төлкеләр төп источник дип инде причина теге таралу төлкеләр аркасында. Әгәр 20 елны алсак, 37 кытыру очрагы булды Татарстанда. Шуның 9 очрагы этләр тараткан, 9-ын мәчеләр, 2-се эремегезетелек арасында булды. Алар тирләп 14 очрак төлкеләр арасында, 1 крут, 1 кирпе һәм калган очраклар инде безнең янытавитный этләр дибез. Этләр мәчеләр бу инде теге үткән елларда да бик катлаулы мәсьәлә. Бигрәк тә 20 елда менә безгә бирделәр инде, күп кеше белә торгандыр. Бүген көндә этнәдә мәчел атырга ярамый. Ату катгы тыела. Аларны біз приютка куярга тиеш, приютлар оештырырга тиеш, аларның хуҗаларын табырга тиеш. Әгәр инде кытыру авыру ярткәннәр икән, анда аларны да шулай без аны бернигә беркетеп, күзәтү астына, мал табиблары күзәтү астына куябыз. Малларны махсус шалу урыннарын булдыруда, үләт базларын тәртипкә китерүдә нәрсәләр эшләнеп җитмәгән әле? Хәзерге вакытта безнең аерым матдә буенча иде мал чалу үзеңә рөхсәт ителгән, әмма ләкин сату
сатырга булса, малны, шалы урыннары безнең убойный пунктлар дибез инде. Алар хәләл суя торган урыннарда бар, хәләл убойный пунктларда бар инде. Үләт базына килгәндә 808 бүгенге көндә безнең менә 808 Сибир түләмәсе теркәлгән 808 үләт базы бар. 951 үләт базы калган инде монда авыру теге куркыныч авырулар күмелмәгән. Бүгенге көндә аларны кыскарту бара, киметү бара. Ничек? Аның беренче ысулы анда ыргытмау. Үлгән хайваннарны, суелган калдык бия отходларын ыргытмау. Тапшырабыз безнең Алабуга районында бар утил завод. Вот бия сари индустрия дип атала инде. Вот анда 20-дән артык районга бирелде спис автотранспорт. Аларның үзләре итеп тапшырыга. Шунда вот үләт базаны ыргытканчы итеп тапшыралар. Киләчәктә үләт базары булдырмау өстендә эшлибез. Бу инде ветеринария баш идарәсе тарафыннан, министрлыгыбыз тарафыннан без инде аны күзәтчелек, Русия хуназы күзәтчелеге ягында инде без аны контроль итәбез. Вот мин уйлыйм, киметелер. Ну, көне сәгате моны тиз генә эшли торган эш түгел. Шуңа күрә кайда да әгәр үлгән эт, үлгән мәше, мин инде кыргый хайваннар турында да алар һәрберсе дә ветеринар таләпләре буенча лаборатория аша үтәргә тиеш. Шуннан соң гына аны хәл итәбез инде без. Кая җибәрергә, ничек аны киләчәктә кая сакларга. Халыкны борчыган яки кызыксындырган сорауларны шишүдә ярдәм сорап сезгә ничек мөрәҗәгать итеп була? Безнең сайтта интернет приемный бар. Ул инде ветеринария баш идарәсенеке дә бар. Анда безнең телефоннар бар, горячая линия дибез инде. Телефон безнең 570-20-08 бу безнең приемный телефоны. Безнең отделда инде ветеринария отделында безнең телефоннар 277-65-14, 277-65-63, 277-52-79. Минем үземнең бүлмәдә телефон 278-93-53. Аннан интернет приемныйга язып җибәрергә була. Сайтлар безнең ачык. Мин файдаланырым, үземнең чыгышымнан файдаланып әйтәсем килә. Сайттагы яңалыклар белән танышып барсыннар. Анда кирип без инде булган, кайда барган, видео, фотофиксациялар белән нинди тикшерүләр үткәрәбез. Гыйбрәт өчен дә кайлардан нинди чирләр чыккан, ул чирләрне ничек булдырмаска, алардан ничек хәл итәргә, ул чирләрне ничек хәл итәргә, бөтенесе турында да көн сайын диярлек безнең яңалыклар теркәлеп бара. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов. Бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.